Мектеп укучылары арасында жеңіл атлетика бойынша район ярышлары өтті. Әлеге спорт түрін пропагандалау укучылары арасында көчле спортсменнарны ошоклоо максатынан уюштурулган бәйгедә оюнчылар гына түгел, жонатарлар да көбөйдү. Бу ярышка инде башлангыч мектеп сборныйлары килде, төрле мектептерден. Шулай ук основной школалар, урта мектеплер һәм средний образовательный школалар бу ярышка инде укучылар бик теләп катнашалар, физкультура укытучылары бит инде алар үзләрендә тренировать итеп, шулай белергә телиләр, үзләренең балалары район күләмендә ничек чыгыш ясыйлар микән, нинди уровеньда микән. Алар барсында шушы ярышлар аркылы җавап алалар. Башлангыч сыйныф укучылары 30 метрга йөгерсә, уртанчы класслар 60, өлкән сыйныфлар 100 метр арага йөгерде. Мин кичкенәдән спорт белән шөгыльләнәм. 9нчы класста лицейның белем алам мин. Менә бүген йөгерергә килдем, спортны бик нык яратам. Урыннан ераклыкка сикерү, еракка туп ату кебек спорт уеннарында да бик теләп катнашты укучылар. Спортка тартылган егет-кызлар һәр уенда активлык күрсәттеләр. Җиңүче командалар һәм шәхси зачетта җиңү яулаган егет-кызлар район мәгариф идарәсенең һәм спорт мәктәбенең мактау грамоталарына лаек булды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.